Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесе тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студиядә мин Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Рәсми хроника. Ана капиталы программасы 2026 елга кадәр озайтылачак, ә беренче балалары туган гаиләләр ярдәмгә исәп тота алачак. Бу хакта Россия Президенты Владимир Путин Федераль җыенга еллык юлламасында хәбәр итте. Президент ана капиталын 150 мең сумга арттырырга тәкъдим итте. Өстәмә акчага гаилә икенче бала туганда хокуклы булачак. Ике балалы гаиләләр өчен ана капиталыннан гомуми күләме 616 мең сумга җитә һәм ел саен индексацияләнәчәк. Владимир Путин 2020 елның беренче сентябреннән башлап, техник мөмкинлекләре булган мәктәпләрдә башлангыч сыйныфлар өчен бушлай туклану оештырырга кушты. Башка мәктәпләрдә мондый туклану 2023 елның беренче сентябреннән дә соңга калмыйча оештырылырга тиеш, диде ул. Россия мәктәпләрендәге сыйныф җитәкчеләре ай саен 5000 сум өстәмә акча ала башлаячак. Укучыларга иң якыны, аларның сыйныф җитәкчеләре. Бу зур җаваплылык һәм ул остазларның аеруча нык әзерлеген һәм ярдәмен таләп итә. Шул сәбәпле, беренче сентябрьдән үк сыйныф җитәкчеләренә федераль бюджеттан 5000 нән дә ким булмаган өстәмә түләүләр кертергә кирәк, дип саныйм, диде Президент. Без һава сыйфатына мониторинг ясый торган система эшләргә һәм аны кулланылышка кертергә тиеш. Киләчәктә мондый контрольне бөтен илгә таратырга кирәк, һаваны гына түгел, ә су һәм туфракны да контрольдә тота торган булырга тиеш. Ул чүплекләргә ташлана торган калдыкларның күләмен киметергә, чүп-чарны аралап җыюны булдырырга кирәк, диде. Дәвам итәбез. Бу атнада авыл җирлекләрендә отчет сессияләре башланып китте. Җирлекләр узган елдагы эшчәнлекләренә йомгак ясый һәм хәл итәсе проблемаларны анализлый. Җыеннарда район башлыгы Рамил Муллин, район прокуроры Данис Әхмәтҗанов, халыкка хезмәт күрсәтүче оешма җитәкчеләре катнаша. Чәршәмбе көнне Крәшуран һәм Вәрәшбаш авыл җирлекләрендә узган җыеннардан Әлфинур Ногманова репортажы. Крәшшуран җирлегендә авыл җыены елдагыча җанлы узды. Җирлек башлыгы Радик Сафиуллин һәм чыгыш ясаучылар ел дәвамында башкарылган эшләр белән таныштырды. Мәгариф ветераны Фаягөл Гайнетдинова авылның чисталыгына, яшәешенә кагылышлы проблемаларны күтәрде. Җиңүнең 75 еллыгы алдыннан Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары турында мәгълүматларны яңарту, туплау кирәклеген әйтте. Җирлектә башкарылган төзекләндерү эшләре, тудырылган мөмкинлекләр өчен рәхмәт әйтүчеләр дә булды. Халык авылга асфальт юл салдыру, район үзәгеннән автобус йөртү, мәктәп ихатасының коймасын алыштыру һәм балалар бакчасына уен мәйданчыгы ясау кебек эшләрдә ярдәм сорады. Эшсезлек проблемасы да күтәрелде. Халыкның үзмәшгульлеген булдыру юнәлешендә Крәш-Шуран җирлегендә телгә алып сөйләрлек мисаллар юк диярлек. Район башлыгы эшсезлек проблемасына тукталып, болай диде. Август эшли инде. Аллага шөкер, безнең өчен тоже бик зур бер яктан куаныч булды инде ул, чөнки бик күп инвестицияләр кертеп, яңа техникалар алып, инде күп еллар эшкәртелмәгән җирләрне эшкәртеп, инде матур гына итеп эшен алып бара. Бер яктан без куанабыз, Аллага шөкер, зур инвестицияләр кертте дип, икенче яктан инде без Борчылабыз, что эшләп торган фирмаларда, эшләп торган комплексларда кешеләр эшсез калды. Икенче яктан, бүген кеше эшкә чакырам дисәң, кешене табып булмый бүген. Берәүнең дә каты кеше исе килеп тормый. Кошчылык юнәлеше булсынмы, башка юнәлеш булсынмы, бу мәсьәләдә, конечно, ни кызганыч, һаман йоклыйбыз, нәрсәдер өмет итәбез. Тормышыбыз матур, әйбәт, ләкин авылыбыз картая. Иң йөрәгемне әрнеткән шушы. Яшьләребезне калдыру өчен менә башка авылларда үзенең коллективы белән берсе түбә яба, берсе килеп газ кертеп китә, өченчесе килеп торба, андый эшне башкара торган үзебездә дә яшьләребез бар. Мин бу мәсьәләне ничә мәртәбә шушы җыелышларда күтәреп чыктым. Общий җыелышларда, әйеме? Менә шушыны оештырып җибәреп булмый безнең авылда. Татшурандагы сусызлык республикага шаулады узган ел. Өч айга сузылган проблема, ниһаять, хәл ителгән. Җирлектә халыкны эчә торган су белән тәэмин итү буенча күп эшләнсә дә, проблема тулысынча чишелмәгән әле. Шуран авылында гына да өч километрга якын су трассасын яңартасылары бар. Карап торганнары, халыктан җыелган үзара салым акчасы. Аны быел берәр мең сумнан җыярга сөйләшкәннәр. Үрәшбаш авыл җирлегендә узган җыенда җирлек башлыгы Земфира Маннапова башкарылган эшләргә җентекле анализ ясады. Халыктан җыелган үзара салым акчасы хисабына башкарылган төзү-төзекләндерү эшләренә тукталды, ә алар ел дәвамында шактый булган. Район башлыгы Рамил Муллинның йомгаклау сүзеннән соң вәрәшбашлылар халыкның иминлегенә кагылышлы мәсьәләләрне күтәрде. Аерым алганда, авыл янындагы остановка будкасын яңарту, Вәрәшбаш урамында машиналарга тизлекне киметү кирәклеген искәртүче юл билгесе кую, урам аша узучы газ торбасын күтәртү кирәклеген әйтте алар. Киләчәктә проблемаларны хәл итү юнәлешендә эш алып барылачагы әйтелде. Җирлектә тормыш-көнкүреш шартларын яхшырту максатын күздә тотып башкарылган эшләрдән халык канәгать. Мөмкинлекләр бар, үзара салым акчасы җыелып бара ел саен, шул акчага аннары өмәләр оештырыла. Бик күп эшләнер, эшләр эшләнелә менә соңгы вакытларда зыяратларыбызны бик әйбәт карадык, юлларны әйбәтләп ясадык. Бөтен өйләргә дә су кертелгән, газ бар, бөтен уңайлыклар да бар авыл җирлегендә. Кыш көне юллар чистартылып тора, утлар янып тора, авыл якты. Безнең авылыбызда мәктәп, балалар бакчасы, почта, медпункт, авыл җирлеге, китапханә, клуб гөрләп эшләп тора. Алар бөтенесе дә бер түбә астына керде. Бу бик зур уңайлыклар китерде безгә, чөнки без барыбыз да берләшеп эшлибез. Соңгы елларда булган үзгәрешләргә без бик шат, аңа безнең үзебезнең дә өлешебез керде. Чөнки үзара салым акчасы белән авылда бик күп эшләр эшләнелә. Әлфинур Ногманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Баек һәм Октябрь авыл җирлекләрендә дә отчет сессияләре үтте. Җыеннар тыныч булуы һәм халыкның башкарылган һәр эштән хәбәрдар булуы белән аерылып торды. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам. Баек авыл җирлеге быел отчет сессиясен капиталь төзекләндерү узган күп функцияле үзәкнең залында үткәрде. Залда яшьләр әллә ни күп булмаса да, җирлек тормышы белән кызыксынып яшәүче халык белән тулы иде. Җирлекнең 2019 нчы елдагы эшчәнлеге, агымдагы елга планнар белән җирлек башлыгы Марат Фәхерлегаянов таныштырды. Баек төп гомуми белем бирү мәктәбе директоры Гөлнара Солтанова, Ак калфак җәмгыятенең Баек бүлекчәсе җитәкчесе Нурсинә Шәйхәдарованың, участок полиция инспекторы чыгышларын да халык зур кызыксыну белән тыңлады. Арабыздан безгә бәхетле, тыныч тормыш бүләк иткән сугыш ветераннары, Җиңүне якынайтуда үзләреннән зур өлеш керткән тыл ветераннары бакыйлыкка күчеп бара. Алар белән үткәнебезне һәм киләчәгебезне бәйләп торган Күренмәс җепләр әкренләп өзелә бара. Бу дәһшәтле сугышка җирлегебездән 351 ир-егет китеп, шуларның бары 108 е генә туган авылларына әйләнеп кайтырга насыйп була. Октябрь авылы халкы да электән үк сессияләрдә теләп катнаша, быел да алар сессиягә актив булып килгәннәр иде. Җирлек башлыгы Илгиз Ханнанов иң яхшы эшләүче җирлек башлыкларыннан берсе. Шуңа күрә дә аның чыгышы эчтәлекле, һәр юнәлешне ачык итеп яктыртуы, Башкарылган эшләрнең күп булуы белән аерылып торды. Җир һәм милек буенча түләүдә шактый алга китеш күзәтелә. Ә менә инде әйткәнемчә, физик затлар кеременә салым безнең 50 процент кына тәшкил итә. Ну, үзара салым инде, анысы һәрхәлдә 100 процент. Чыгыш ясаучы авыл мәдәният йорты директоры Саһира Каюмова мәдәният юнәлешендә башкарылган эшләргә тукталды. Авылның активы Зәйтүнә апа Нуриева да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шуны әйтәсем килә, үзебезнең җирле үзидарә җитәкчесенең эшеннән без бик канәгать. Эшләнгән эшләр бик күп булды. Су белән өзеклекләр юк, юллар чистартылып тора, менә бүген дә күрдек инде. Шул хәтле рәхәт иттереп трактор безнең урамнарыбызны чистартып чыкты. Ут бар урамнарда. Сөт җыялар, чүп җыялар. Аллага шөкер генә дип яшисе. Муниципаль район башлыгы һәр ике җирлектә дә җирлек халкын райондагы эш барышы, ирешкән уңышлар белән таныштырды. Сессия эшендә катнашучыларның сорауларына җавап бирде. Үзара салым программасы булмаса, бу авылларны нинди хәлгә китерү минем башка да сыймас иде. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Ә менә ел саен инде бик авыр булса да, инде ул бер караганда күп, икенче караганда инде ел дәверенә бүлгәч күп тә түгел инде ул. Бүгенге көндә бер магазинга кереп әйбер алыбызны карасак, ул хәзер бүген инде теге санлык та, санлык та түгел, но көндәлек теге тиенне санагач, конечно, күп инде ул. Но аңа карамастан, бүген инде менә бу үзара салымны хуплап, Сез инде шушы программаларда катнаша, катнаштырып авылны, җирлекне, без инде шушы сезнең белән шушы авылларыбызның кыяфәтен үзгәртә алдык, Аллага шөкер. Сессиягә килгән халык җирлектәге тормыш белән генә түгел, ә район тормышы белән дә кызыксынып яши, башкарылган эшләрдән канәгать булуын белдерә. Бүген без Баек авыл җирлегенең 2019 елга еллык отчетын тыңладык һәм инде әйтергә кирәк, бик. күп эшләр эшләнгән һәм инде алдагысы елларда да үзара салымнар яхшы гына җыелып, барыбыз да сау-сәламәт булып булсак, үзара салымнар җыелса, тагын да күбрәк эшләр эшләнер дип уйлыйбыз һәм инде барлык төбәкләрдә дә ремонтлар керер дигән, объектларда да ремонтлар керер дигән өметтә калабыз. Җирлегебездә бик күп эшләр эшләнде, Аллага шөкер. Аларны санап кына чыкмалы түгел инде. Менә бүген урамнарыбыз төзек. Кичләрен электр лампаларында рәхәтләнеп Скандинавиячә йөрүләргә чыгабыз. Без генә түгел әле, миннән картраклар да урамга чыгалар. Ир-атлар да чыга башлады әле таяклар тотып. Шундый күңелле. Җирле үзидарәнең эше канәгатьләнерлек түгел. Бишлелек. Иртән сәгать биштә башлыйбыз эшен. Төнге бишкә, төнге уникедә бетерәм икән, белмим әле. Һәр вакытта авыл кешесе өчен тырышып, алар өчен җан атып йөри торган кешене әле мин беренче тапкыр күрәм. Авыл өчен. Үзебезнең авыл кешесе эшләсен, ярдәм итәрбез, Алла бирсә. Отчет сессияләрендә җирлек халкы борчыган мәсьәләләрен турыдан-туры район башлыгына җиткерә ала. Шуңа күрә дә мондый очрашуларда алар бик теләп катнашалар. Теге яки бу мәсьәлә буенча конкрет җаваплар алалар. Шуңа күрә дә мондый очрашулар һәрвакыт көтеп алына. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Баланлы авыл җирлегендә халык бердәм булып, ышанычлы адымнар белән алга атлый. Үз эшен булдырып, фермерлык хәрәкәтенә кушылучылар да бар. Шундыйларның берсе, Тәслимә һәм Хәмит Гыйзетдиновлар белән хәбәрчеләребез дә танышып кайтты. Баланлы, Шуганка һәм Чиятүбә авылларын берләштерүче Баланлы авыл җирлегендә 664 кеше яши. Яшәүчеләрнең күпчелеген урта һәм өлкән буын тәшкил итә. Шуңа да карамастан, җирлектә төрле чаралар еш уза. Өлкәннәрнең эшләгән эшләрен хөрмәтләп, зурлап, инде алардан үрнәк алып, менә үзебез белән йөртүебез аларны куандыра, җилкенеп, бөтен чакырган чараларыбызга катнашалар. Яшьләр инде араларда спонсорлар булып, шушылай ияртеп йөрүче яшьләребез булуы белән дә бәхетле җирлек. Республика программалары һәм үзара салым акчалары ярдәме белән җирлектә күп төрле эшләр башкарылган. Соңгы елларда, чыннан да, үзара салым акчаларын файдаланып инде без юлларны яхшырта алдык, авыл эчлекләрендәге юлларны яхшырта алдык. Инде күптән тузган су торбаларын алыштыра алдык. Халык аңлый, үзара салым акчаларын теләп түли. Үзенең яшәешен яхшыртыр өчен үзеннән өлеш кертә. Халыкның рухи тормышын җанландыру юнәлешендә дә җирлектә актив эш алып барыла. Җирлек халкы төрле чараларда актив катнаша, яңа бәйрәмнәр уйлап таба. Атла әйдә дигән акция башланып китте. Бу ТАССРның 100 еллыгына 100 көн буе дәвам итәчәк. Беренче майга нәтиҗә ясаячакбыз. Иң актив оешма, иң актив гаилә, иң актив Кешегә бүләкләр бирелгән, билгеләнгән. Телефоннарга атлау шагомер приложениеләре куйдык. Кичке тугызда менә шушының кадәр атлаштык дип сөенешәбез. Бу инде сәламәтлек, сәламәт яшәү рәвеше. Җирлектә шәхси эшләрен булдырган 11 эшмәкәр исәпләнә. Шәхси хуҗалыкларында күпләп терлек асраучы, төрле сөт эшләнмәләре җитештерүче аерым хуҗалыклар да бар. Тәслимә һәм Хәмит Гыйзетдиновлар гаиләсе шундыйлардан. Шуннан без ипләп кенә мал асрый башладык. Безгә инде башка чыгып киткәндә бианайлар да, үземнең әниләр дә таналар биреп чыгардылар. Шуннан башта бер сыер, аннан ике сыер, аннан өч сыерга әйләндереп, шулай иттереп без малны асрап киттек. Аннан бозаулар, инде күпләп мал асрадык һәрвакытта да. Әзер продукцияне урнаштыруның авырлыгы юк, диләр Гыйззәтдиновлар. Чөнки хәзер күп авылларда халык терлеген бетерә бара. Шул ук вакытта сыйфатлы, төрле кушылмаларсыз эшләнгән ризыкка да өстенлек бирә сатып алучылар. 2019 нчы елны без инде сөт җыючыларга сөт сатмадык. Эшкәртеп, сөт өсте аертып, кызыл эремчек, ак эремчек, катык ясап сатабыз. Мөслимгә җибәрәбез, авылда сатабыз, Җәлилгә илтәбез, Азнакайга җибәрәбез. Бүген авылларда төпләнеп калучы яшьләрнең саны кимегәннән-кими бара. Күпчелек авылларны урта һәм өлкән буын кешеләр тәшкил итә. Ә бит, чыннан да, тормышта үз юлыңны табар, җитеш тормыш корыр өчен курыкмаска һәм көчле рухлы булырга кирәк. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбызның иң өлкән кешесе, Яңа Сәет авылында яшәүче Гайнекамал апа Мәүлиева бу көннәрдә котлаулар кабул итә, аңа 105 яшь тулды. Гасыр яшьтәшен котларга район башлыгы Рамил Муллин Кайчан гына барып керсәң дә, күптәнге танышын күргәндәй, мөлаем йөз белән каршылый Гайникамал апа. 105 яшьне бирмәссең дә үзенә. Уш зиһене дөрес, күзләре яхшы күрә. Һәркем белән ачык итеп сөйләшә. Район башлыгын да үз улы кебек күреп, яратып, эчкерсез аралашты. Ул көнне юбилярга Россия Президентының котлау хаты, чәчәк бәйләме һәм бүләкләр тапшырылды. Гайнекамал апа 40 елга якын килене Рәмзилә тәрбиясендә яши. Каенанасына яхшы тәрбия, кайгырту күрсәтеп яшәгәне өчен рәхмәт әйтеп, район башлыгы Рәмзилә ханымга чәчәк бәйләме һәм шәльяулык бүләк итте. Мин бүгенгесе көндә дә әнкәйне карыйм. Менә Айдар кайта, Айдар кайткач, Атна саен, булмаса ун көн саен, атна саен мунча кертәбез инде без аны, урындыкка утыртып, әйе, урындык белән күтәреп, күрше тирәдә кеше булмаса, и шу теге табага китеп, тәмле иттереп, чабындырып мунчалар кертәм. Ходай Тәгалә үзе дөрес итеп ярлыкасын. Гайникамал апаның язмышы ил язмышы белән бергә бәйләнгән. Бер гасырдан артык вакыт эчендә ачысын да, төчесен дә күп күргән ул. Якыннарын югалту ачысын да татыган, бик иртә ирен һәм ике улын югалткан, шулай да сынмаган. Шулай булса да чирләмәдем. Аннан соң юлга йөрдем. Юлга Озакүлләгә бабайлар белән киттем, бабайлар белән. Өчәр бабай, өч ат белән өчебез барабыз. Аны бушатып алып кайтабыз, бер килосын да югалтмайча. Шулай яшәдек. Гайникамал әбинең алты баласыннан туган 12 оныгы, алты оныкчыгы бар бүген. Балаларының балаларын тәрбияләшеп яшәгәнгә, барысыннан да игелек, кайгырту күреп гомер итә ул. Хәл белергә генә кайтып киткән кешеләр аңа күпме ярдәм итә алабыз. Бөтен эшне ул эшли, мунчасын кертә, көн саен ашарга әзерләп ашата, өстен һәрвакыт карап, тәрбияләп тора. Без аңа бик рәхмәтле. Балаларына да, Менә Айдарга, кызлар инде сирәгрәк кайта, Айдар һәрвакыт. Кызы Фәүзия ханым әнкәйнең шулай озын гомер итүен аның гел хәрәкәттә булуында, эштән курыкмавында дип саный. Шушылай озак яшәтә торган бер шөгыле, ул гомергә тиз йөрде. Мин үзем аның кадәр үк йөри алмадым беркайчан да. Хәтерлим әле, апа Байсарда укытты, Актаныш районы, Иске Байсар. Ул бездән бик ерак, 20 километрлап бардыр. Кыш көне шунда җәяү барып кайтканын хәтерлим. Ул чөгендер эшкәртүләр, борчак чабу, аннан соң колхозга бәрәңге алулар, без аның бөтенесен үттек бергәләп. Бәхетле карчык әнә шулай ил-көнгә иминлек теләп, балаларының һәм оныкларының уңышларына сөенеп гомер итә. Әлфинур Ногманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә Тату сыйныф серләре республика бәйгесенең зона этабы үтте. Бәйгедә Актаныш, Минзәлә, Сарман, Тукай һәм Мөслим районнары мәктәпләре чыгыш ясады. Бәйге күңелле бәйрәм төсен алды. Шул хакта алдагы сюжетта. Наша выставка символизирует многонациональный Татарстан. Тату сыйныф серләре бәйгесе Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан оештырыла. Бәйге дүрт этапта уза. Мәктәп, муниципаль этапларда җиңгән сыйныф зона этабында катнашу хокукын ала. Районыбыз мәктәпләре әлеге бәйгедә катнашып, ел саен призлы урыннар белән кайта. Узган ел Татшуран мәктәбенең сигезенче сыйныфы лауреат исемен алды. Быел алар зона этабында катнашучыларны сәламләде. Район башкарма комитетының социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова да Бәйгедә катнашучыларны сәламләп уңышлар теләде. Рөхсәт итегез сезне барыгызны да район җитәкчелеге тарафыннан һәм шәхсән үземнең исемнән шушындый матур чара, Тату сыйныф серләре зона туры белән ихлас тәбрик итеп китәргә. Мы рады участвовать в этом конкурсе, потому что наш класс самый многонациональный и дружный класс. И благодаря этому конкурсу наш класс стал еще сплоченнее, и мы стали еще дружнее и крепче. Работаю с ними в первый год, и для меня первоначально была проблема собрать класс. Я с ними познакомилась, и данный конкурс мне дал возможность огромную сплотить их, собрать их вместе. И в первую очередь важно работа не только с учащимся, но и в первую очередь с родителями. Наши родители самые сильные, самые умные! Командалар визит карточкасы биреме буенча үзләрен тәкъдим иттеләр. Жюри биремне идеясе, укучыларның һәм әти-әниләрнең артистлык сәләте, бердәмлеге һәм оригинальлек буенча бәяләде. Сыйныфларның эшчәнлеге белән махсус күргәзмәдә дә танышырга мөмкин иде. Күргәзмәдә укучылар эшчәнлекләрен фотоальбомнар, стена газеталары, плакатлар, иҗади проектлар һәм башкалар аша тәкъдим итте. Әти-әниләр белән без инде Быел 8 сыйныфта укыйбыз әйме. Әти-әниләр белән мин байтактан очрашам инде. 7 класстан алган идем, 2 ел эшлим бу класс белән. Һәм без әти-әниләр белән беренче очрашуда ук бик рәхәтләнеп очрашып, уртак тел табып, рәхәтләнеп эшләдек. Когда у нас в республике проходит такое мероприятие, именно такие конкурсы, и где могут участвовать родители школ, то здесь не остается никакого волнения, что-то. Здесь у нас просто сплоченность, и мы готовились к конкурсу дружно, весело, сплоченно. Тагын бер бирем, проект яклау. Аның максаты, Россиядә һәм Татарстанда яшәүче халыкларның рухи-әхлакый һәм мәдәни кыйммәтләре нигезендә гражданлыкны ныгыту, шул исәптән телне, әдәбиятны, сәнгатьне, һөнәрчелекне популярлаштыру. Проектны яклаганда укучылар нинди мәдәни чараларда катнашуларын, сәнгать белән ни дәрәҗәдә кызыксынуларын күрсәтергә тырышты. Все участники, без исключения, творческие, оригинальные, нестандартные, дружные. Очень много интересных идей в плане взаимодействия семьи и школы, очень много интересных проектов. И, конечно же, самая сложная задача у нас в жюри. Күреп торабыз, көндәшләребез дә бик көчле. Алар белән инде ярышу үзе бер шатлык, үзе бер куаныч дип әйтер идем. Мөслим матбугат үзәгенә, коллегаларыма, Мөслим телевидениесенә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Әлеге кадрларның барысы да аларның ярдәме белән эшләнде. Бәйгедә Минзәлә шәһәре өченче санлы урта мәктәбенең бишенче А сыйныфы җиңү яулады. Мөслим гимназиясенең җиденче Б сыйныф укучылары, икенче, Актаныш беренче санлы урта мәктәбенең бишенче сыйныфы өченче урынга лаек булды. Этот конкурс сплотил нас. Мы э, родители пятого класса, я их взяла только-только, вот буквально 3-4 месяца. И подготовка к этому конкурсу на протяжении 3-4 месяцев, она нас сплотила. И на самом деле мы можем теперь с уверенностью сказать, что мы самый дружный класс. Мөслим районында шулкадәр кунакчыл, шулкадәр матур э, җирдә каршы алдылар безне. Э, барысы да шундый ягымлы караш белән каршы алдылар. Һәм үзебезгә шулкадәр матур э, җылы хисләр җыеп алып китәбез. Конкурста катнашкан бөтен командалар да бик көчле. Үзебез өчен бик күп яңалык та алдык. Мөслим лицее Туган як елъязмасы номинациясендә, Сарман районының Җәлил гимназиясе Халыклар дуслыгы һәм Тукай районының Новотроицкий урта мәктәбе Иҗади алым номинациясендә бүләкләнде. Бәйгенең финалы гыйнвар ахырында Яр Чаллы шәһәрендә узачак. Финалда Минзәлә мәктәбе белән беррәттән Мөслим гимназиясе дә бердәмлеген күрсәтәчәк. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, алда сезне Бүләккә җыр тапшыруы көтә. Бездән аерылмагыз, безнең белән калыгыз.